Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ağır vakitte ne işli? Peygamberimiz, ona Allah'ın rahmeti hem selamı bulsun, Allah rizalığı için barlık ağırlıklarga hem gadilsizliklerge töze. Ул Мәккә халкы фикеренең үзгәрүенә өметләнеп, шәһәргә кире кайтырга карар кыла. Тик Мәккә шәһәренә кире кайту белән, ул үзен мөшрикләрдән саклаган абыйсы Абу Талибны авыр хәлдә үлем түшәгендә таба. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям абыйсын Аллаһка иман китерергә чакырырга дип янына бара. Ләкин анда инде Умәйя ибн Халиф һәм Әбу Җәһил булалар.